أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولم لو لم تمسسه نار نور على نور نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، أنت خير الرازقين، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا ربنا. Кул күтәреп кылган догаларыбызны, теләгән теләкләребезне, бүгенге җомга намаз вәгазьләребезне, я Раббана, тапшырган хәер садакаларыбызны изге гамәлләрдән бар итеп, кабуллардан, я Раббым, кылсаң иде. Я Раббым, үзләребезгә, я Раббым, әнкәй-әткәйләребез, балаларыбыз, оныкларыбыз, якын туган кардәшләребезгә, я Раббана, дин кардәшләребезгә, я Раббана, халкыбызга, җәмигъ ватандашларыбызга, җир йөзендә бөтен адәм балаларына киң рәхмәт, һидаять байлыкларыңны насыйп әйләсәң иде. Я Раббым, бәндәчлек белән кылган хата кимчелекләребезне, гөнаһларыбызны ярлыкасаң иде, я Раббана. Я Раббым, хәерле холык белән, хәерле нигъмәтләр белән, һидаять белән безне, я Раббым, куәтләсәң иде. Рәхмәт кочакларыңа, я Раббым, ирештерсәң иде. Бәндәчлек белән кылган хата-кимчелекләребез, гөнаһларыбызны ярлыкасаң иде. Вафат булган мәрхүм әрвахларыбызның, әнкәй-әткәйләребезнең, әби-бабаларыбызның, 70 буынга кадәр әби-бабаларыбызның рухларын шат кылсаң иде. Кыямәт көннәрендә, я Раббым, җиңел хисаплар биреп, җәһәннәм утларыннан саклап, сират күперләрен үтеп, җәннәт капкаларын ачып керүчеләр арасыннан бар итсәң иде. Олуг җәннәтләреңдә. Югары оҗмахның дәрәҗәләрендә алтыннан-көмештән төзелгән йорт биналары касыр сарайларында, Я Раббым, Кәүсәр елгаларының гүзәллеге, чибәрлеге салкынлыгында әнкәй-әткәйләребез, әби-бабаларыбыз, җәмәгать иптәшләребез, балаларыбыз, оныкларыбыз, туганнарыбыз, дин кардәшләребез белән берлә, Я Раббым, шушындый күркәм очрашулар белән очрашкан кебек, оҗмах очрашулары, мәҗлес табыннары белән, Я Раббым, Безне куандырып, шатландырып, сөендерсәң иде. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтән вә фил ахирәти хәсәнәтән вә кина азабән-нар. Вә саллаллаһу аля нәбиййина Мухаммадин вә аля алихи вә асхабихил әхьяр вә сәлләмә тәслимән кәсира бирахмәтикә йа архамар рахимин. Амин я Раббана. Аллаһ субханаху ва тәгалә кабулларыннан кылса иде. Әссәламү алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.